Исәнмесез, күз нурларым минем. Сәлем, малайлар һәм кызлар. Нәниләрем, барыгыз да җыйналышып беттегезме? Дәвәни, җыйнаулашып беткәннәр. Менә хәзер Дәвәнинең китабы ачык. Әкият сөйли димәк безгә. Йомшаккаем, беләсеңме, мин бүген әкият сөйләми торам әле. Беләсеңме, безгә Казан шәһәрендәге Авиатөзелеш районыннан 404-нче балалар бакчасыннан Тиремкәй исемле Тиремкәй Теремоктан күчтәнәч җибәргәннәр. Күчтәнәч? Әйе. Нинди күчтәнәч Дәвәни? Менә хәзер карагач белербез. Әле үзем дә карарга өлгермәдем. Әйдәгез әле, бергәләп карыйк әле, нәниләрем. Балалар, әйдәгез без сезнең белән бүген азрак сөйләшеп алыйк әле. Сез телевизор карарга яратасызмы? Ә нинди тапшырулар карыйсыз? Карусель, Шаян ТВ-ны. Шаян ТВ-ны да карыйсыз, әйе балалар. Ә Шаян ТВ-дан нинди тапшырулар карыйсыз? Тышкан дәсле, күчтәнәч, уйнар. Уеннар, анда бик күп уеннар, әйе бит. Бәйгеләр, викториналар бик күңелле. Мультфильмнар. Мультфильмнар карыйбыз, бик күңелле мультфильмнар, әйе балалар. Ә нинди мультфильмнар карыйсыз? Пикселар. Юку һәм аның дуслары. Лунтик һәм аның дуслары. Ишкөс әкияте. Куян кызы. Кайраклар. Бик күп балалар күңелле тапшырулар Шаян ТВ-да. Балалар, ә сезнең үзегезнең дә мультфильм эшләп карыйсыгыз килмиме? Килә. Ничек уйлыйсыз, мультфильм эшләү өчен башта нәрсә кирәк икән? Әкият. Әйе, бер күңелле әкият кирәк име? Без бит әкиятләр күп беләбез. Нинди әкиятләр беләсез сез? Нинди әкияттән эшләр идегез мультфильм? Кабартма, Шүрәле, Су анасы, Шалкан, әйе, андый күңелле әкиятләр бик күп балалар без белә торган име? Менә шушы әкиятләрне берләштереп, үзебезчә, заманча Кабартма дигән әкият эшләп карыйк. Сез ризамы? Мультфильм эшләү өчен әкият кенә кирәкме? Тагын нәрсәләр кирәк икән әле? Курчаклар кирәк, әйе, курчаклар кирәк әле безгә. Балалар, без курчакларны әйдәгез пластилиннан ясыйбыз. Сез бит пластилиннан әүләргә яратасыз, әйе бит? Хәзер менә пластилиннар алып, без курчаклар әзерли башлыйбыз. Әйдәгез эшкә керешәбез, балалар. Балалар, менә нинди матур әкият геройлары килеп чыкты. Булдырдыгыз, тырыштыгыз, бик матур килеп чыкты. Ә хәзер инде без аларны хәрәкәтләндерәбез, мультфильм эшли башлыйбыз. Балалар, менә бу безнең әзер хәзер. Безгә мультфильм геройларын сөйләштерергә кирәк. Менә сиңа заманча кабартма гамбургер ашап кара әле. Минем кабартма пешерергә вакытым юк. Сериал карыйсым бар, маникюр ясалмаган. Хөрмәтле дуслар, менә безнең мультфильмыбыз әзер. Хәзер шуны без сезгә тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Ой,
хал, күңелсез әле мин. Телевизорны калап алдым. Планшетта Майнкрафт уйнап алалайса. Уйнар идем дә, интернет бетте бит. Бәлки бакчада кабакларга су сибеп керерсең. Яла чыгып калармын. Син әбекәй кабакны пешер әле. Бик ашыйсым килә. Баба су сипкан арада әби тиз ашарга әзерли. Аба, бу нәрсә тагын? Немецкий котлеты гриль, специальный соус, огурцы, салаты, лук, все на булочке с кондитером, только так, и это Биг Мак. Мин бу бимбомны ашамыйм. Хәзер кабак алып керәм, кабакны пешерәбез. Әбі киләле, әгдә ярдәм итәле. Кабак суы булып үскән булмый, аны кузгатып. Әби белән бабай кабакны кузгата алмыйлар, оныкларын чакыралар. И балакай киләле, безгә ярдәм итәле. 1 минут вакытым юк, компьютерда уйныйсым бар. Очколарны яндырасыз, мин кабак яратмыйм. Чипсы яки фрик кирәк миңа. Юкка борчылма балам. Бабам очколарны җыярга ярдәм итәр. Әби белән бабай песигә дәшәләр. Мияу, мияу киләле, безгә ярдәм итәле. Мияу, мияу, мияу дип, сөт бирсәгез килә мин. Кабак миңа нәрсәгә, вискасыз мин тора алмыйм. Әби белән бабай Акбайны чакыралар. Акбай, Акбай киләле, безгә ярдәм итәле. Ничәйе, инде сагын отпускада бирмисез, картайдым инде, минде пенсия түләмисез, гав. Аптыра бабай чыгып китә орманга, былтыр яки шүрәленне чакырырга. Шүрәле, киләле безгә ярдәм итәле, кабак суы булып үскән булмый, аны кузгатып. И бабакай, бик тә ярдәм итәр идем, бармакларым гипста, хәтта кычы уйнап булмый. Суанасы, бәлки син ярдәм итә аласың? Бабай, бик тә ярдәм итәр идем. Ул йортта кабак малай яши, тагын алтын тарагыны урлап качып дип куркам. Бабай катып барганда кашысына тышкан килеп чыга. Бабай тышканга кайгысын сөйләп бирә. Әби бабай, бұл шумагыз, өзім кышкына булсам да кышым күп минем. Тышкан кыргы белән селтәп, кабакны беренче кисәккә бүлә. Икенче тапкыр сәлтәгәндә кабак кабыртмасы әзер була. Менә кабак кабыртмасында әзер. Өстә яна рәхим итегез, ашап карагыз. Шуның белән әкиятебез тамам. Игътибар өчен рәхмәт. Йомшаккаем. Менә күчтәнәч дисәң дә күчтәнәч инде бу. Фильм карадык бит без. Ай ха.
ышанада торган түгел, нәниләребез үзләре эшләп, үзләре ясап, үзләре тавышландырып, бер дигән күчтәнәч җибәргәннәр. Ай-ха! Дәвәни, карале, безнең хәзер нәни дусларыбыз да мультфильм ясый ала икән. Менә шак катып торам, ис китмәле. Бик зур рәхмәт нәниләрем, чын мәгънәсендә күчтәнәч бу. Ай-яй, йомшаккаем. Ай, Дәвәни. Инде бу күчтәнәчкә шундый матур итеп әзерләгән өчен иң беренче нәниләребезгә, аннан соң әтиәниләренә, тәрбияче апаларына һәр кайсына олы рәхмәтебезне әйтик инде, йомшаккаем. Җитәкчеләренә, шулай бит Дәвәни. Җитәкчеләренә, менә әле алар безгә тагы шундый матур күчтәнәчләр җибәрерләр дигән өметтә калабыз. Дәвәни, булай булгач, буларның мультфильмына каршы үзебездән дә бер матур Әлбәттә. мультфильм күрсәттек әле. Йомшаккаем, бик дөрес әйтәсең, әйдә, бергәләп күчтәнәчкә мультфильм карап алыйк. Карыйбыз. Сәлам! Күңелләштерә беләбез, буада кырып куярбыз, шкаф тетәтик тә ясарбыз, коткарырбыз баканы. Күрсәтеп сезгә юлны, сөйдердә беләрбез. Маҗаралар илендә биктә, күңелебезгә, Мишо белән Робинны ашыгабыз күрергә. Маҗаралар илендә биктә, күңелебезгә, безне Мишо һәм Робин кунакка тиздән көтә. Сәлам, дуслар! Безне бүген нинди маҗара көтә? Син замок төзисеңме? Кызык! Ой! О, син шундый тырышасың, Робин. Эй, Мишо! Син нигә Робинга ярдәм итмисең? Бергә җыештырсагыз, сез тизрәк бетерәчәксез. О, нәрсә бу? Бу нәрсә булырга мөмкин? Син бу нәрсә дип сорыйсыңмы? Бу хәзинәләр эзләү картасына охшаган. Һәм хәзинәләр менә бу тамга булган урында. Нәрсә ул хәзинә? Хәзинә ул бик кыйммәтле әйберләр. Чип-чип! Сезнең хәзинә эзлисе киләме? Алайса, карта буенча барыгыз. Ул сезне хәзинәгә алып килер. Шулай итеп, без монда, өй янында, һәм безгә тиен агачына хәтле сукмакка чыгарга кирәк. Нишлисез сез? Хәзинә эзлисезме? Сез хәзинә таптыгызмы? Робин, бу бары тик иске кәстрүл ди Мишо. Карыйк әле, без монда һәм безгә сукмак буенча аска төшәргә. Кирпекәйнең өе яннан үткәч, күпер аша чыгып, Кондыз елгасы буйлап барырга кирәк. Булдырдың, Мишо. Бу бары тик Кондызның иске башмагы гына. Хәзинәләрне таба алмыйсызмы? Соң хәзинә эзләү җиңел түгел, ләкин сез бирешмәгез. Алга таба шулай бит. Без хәзер кайда?
Карыйк әле. Без тиен агачына кадәр килеп җиттек. Аннары кирпе өе янынан төштек. Күпер аша чыктык һәм көймә белән Кондыз елгасы буенча йөзеп, Саескан өенә барып җиттек. Дусларым, сезгә булар хәзинә булып тоелмыймы? Алар бар тик Саесканның ялтыравыклы вак төякләре дисез инде. Ярар инде. Нәрсә дисең, Миша? Сез хәзинә таптыгызмы? Охо, афәрин балалар. Яхшы дуслар, иң кыйммәтле хәзинә. Бу да искиткеч маҗара булды, шулай бит? Хуш. Мультипликацион фильм Шаян ТВ телеканалында тәрҗемә ителде. Менә йомшаккаем. Кунак ашы кара каршы дигәндәй. Ике күчтәнәш булды бу. Карадык бүген. Әйе. Ай, дусларыма да рәхмәт, сиңа да бик зур рәхмәт. Шундый күңелем булды минем бүген. Йомшаккаем, рәхмәтеңә рәхмәт. Нәниләребезгә дә ошагандыр дип уйлыйбыз. Инде тагы шундый матур күчтәнәшләр көтеп калабыз, нәниләрем. Алдагы очрашуларга кадәр дип бүгенгә инде саубуллашабызмы, йомшаккаем? Саубуллашабыз. Сау булашабыз. Сау булыгыз, күз нурларым.